Ә кем минем белән күңелле уен уйный? Зәңгәр трактор, бәлки син уйнарсың. Рамай, вакытым юк шул әле. Төне буе күпме кар яуган. Тиз арада юлларны кардан чистартырга кирәк. Әйе шул. Моның кадәр карны чистартып бетерергә күпме кул көче һәм техника кирәк. Зәңгәр трактор, хәзер мин дә сиңа булышам. Бергәләп тизрәк эшләп бетерербез. Рәхмәт, Рамай. Яхшы булыр иде. Берничә керәк кар ташласаң да, миңа ярдәм булыр иде. Ого, нинди зур көрәк. Минем өчен зурырак бугай. Сокланып карап торам мин яңа яуган ак карга. Парк, сквер, бульвар, урманнар, төренгән ак юрганга. Бу матурлыкны бирүче Раббыма чиксез рәхмәт. Кул-аяклар эшләгәндә кар көрәү, эшләү рәхәт. Минем эш бетте. Балалар мәйданчыгы ялт итте. Эш беткәч уйнарга да була. Зәңгәр трактор, син кая?